Ефестарға 5-нче бүлек. Алланың кадерле балалары буларак, уга охшарга тырышыгыз. Мәсих безне яраткан кебек, һез дә мөхәббәттә яшәгез. Аллага хуш есле бүләк һәм курбан булып, Мәсих безнең өчен гомерен бирде. Алланың изге халкы кебек яшәгез. Азгынлык, шакшылык һәм һәр төрле комһызлык турында арагызда һүздә булырга тиеш түгел. Уятһыз, аңһыз, шулай ук төртмә һүзләр һөйләгәнсе, Аллага рәхмәт кылыгыз. Шуны белегез, бер ниндәй азгын да, шакшылы, комһыз, ягъни ялган илаһтарга табынучылар да кеше Мәсих һәм Алла батшалыгынан өлеш ала алмай. Бер кемдә буш һүзләр менән башыгызны бутамаһын, чөнки улар өчен тыңлаусыз кешеләргә Алланың асыуы төшәлә инде. Ундайдар менән бергә булмагыз. Һез касандыр караңгылык инегез, ә хәзер Раббыныкы булганга яктылык хәгыз. Артабанда яктылык кешеләре булып яшәгез. Яктылык емеше һәр төрле изгелектән, гаделлектән һәм хакыйкатьтән тора. Раббыга хуш килгән нәмәләрне аера белегез. Караңгылыктың файдаһыз эшләрендә катнашмагыз. Киресенчә, уларны фаш итегез. Ундайдарның яшерен рәвештә кылгандары турында һөйләргә лә уят. Ләкин бөтен яшерен нәмәләр дә яктылыкта фаш ителә. Ә яктылыкта асылган бар нәмә үзе үк яктылык. Шуның өчен дә Йокыга талган кеше, уян һәм үленән терел. Һине Мәсих балкытар. дип әйтелгән. Тормышта уяу булыгыз. Акылһызлар кебек түгел, ә акыл ияләре кебек яшәгез. Вакытыгызны яхшы эшләр башкару өчен файдаланыгыз. Чөнки яман заманда яшәйбез. Шуга күрә аңһыз булмагыз һәм Раббы ихтыярын аңлагыз. Шарап эсеп исермәгез, чөнки ул бозыклыкка килтерә. Киресенчә, изге рух менән хугарылыгыз. Бер-берегез менән мәдхияләр, мактау шигырьләре һәм изге рух менән илһамландырылган йырдар аша аралашыгыз. Күңелегездә Раббыны данлап йырлагыз. Бөтен нәмә өстендә һәр вакыт Раббыбыз Гайса Мәсих исеме аша атабыз Аллага рәхмәт әйтегез. Мәсихкә ихтирам йөзеннән бер-берегезгә буйһыныгыз. Катындар ирдәрегезгә Раббыга буйһынган кебек буйһыныгыз. Чөнки Мәсих имандаштар бердәмлегенең башы булган кебек, ир катынының башы. Мәсих иһә үз тәне булган бердәмлектең коткаручысы. Имандаштар бердәмлеге Мәсихкә буйһынган кебек, катындар да һәр тарафтан ирдәренә буйһынһын. Ирдәр Мәсих бердәмлекте яраткан һәм уның өчен үзен курбан иткән кебек, һез дә катындарыгызны яратыгыз. Ул бердәмлекте изгеләндерү өчен үзен курбан итте һәм һүз аша һыу менән тазарындырды. Буны ул имандаштар бердәмлеген бөтә шөһрәтендә бер ниндәй тапһыз, йыерсыкһыз һәм башка төрле етешһезлекләре булмаган, ягъни изге һәм кәмселекһез итеп үзенең алдына килтерү өчен эшләне. Шулай ук ирдәр үз тәнен нисек ярата, катынын да шулай яратырга тиеш. Катынын яраткан ир үзен ярата. Бер кемдә бер касанда үз тәненә нәфрәтле булмай. Киресенчә, Мәсих бердәмлекте хәстәрләгән кебек, тукландыра һәм кайгырта. Без бит уның тәненең агзалары. Шуга күрә Ир кеше атаһы менән әсәһен калдырып катынына кушылыр, һәм икеһе бер тән булырдар. Буның сере бөек. Был һүзләрне мин Мәсихкә һәм имандаштар бердәмлегенә карата әйтәм. Шулай итеп, һезнең һәр берегез катынын үз-үзен яраткан кебек яратһын, ә катын иһә ирен хөрмәт итһен.